Әссаламу алейкум рахматулла баракату. Хәлләр Башкортстан, Татарстан, татарларга, башкортларга бик зур сәлам. Бүген 16 көн уже э, ураза тотабыз, Аллага шөкер. И э, мин комментарийларга бик күбесенә җавап бирдем, инде хәзер җавап бирмим, потому что блокировать итәләр, әллә нәрсә эшлиләр, нервыга тиеп беттеләр уже. Э, анда сүгенергә ярамый. Ну, монда сүгенмичә булмый бит инде. Менә бөтен комментаторларга, кутак башларга әйтәм. Ишетегез мине. Карагыз. Э, Манкурт, манкурт дигән әйберне э, Чингиз Айтматов язган. Укыгыз китап, манкурт Googleга нәрсәкә итегез. Манкуртизм дигән нәрсәне. После этого үзегезгә вопрос задавайте. Мин, син дигәндәй, манкуртсыңмы, юкмы? Манкуртлыгыңны белгәч, потом миңа языгыз, ярымы комментарий. Это касается башкортларга, татарларга. Потом дальше урысларга сөйлим.